Кадерле дуслар, мин сезне таныштырам Ярмәк вагы белән. Ярмәк вагы бию дип безнең композициядә бара ул. Самара өлкәсендә Ярмәк авылы, шул авылдан без менә шул бик матур фольклор биюен таптык. Әлбәттә, анда инде күп еллар э, бик зур төбәк э, яши. Фольклор ул буыннан буын фольклорны э, балаларга бирәләр. Димәк, аларның хәзер кечкенә балаларның да фольклор ансамбльләре бар. Без инде менә күптән 20 ел элек Безнең премьера булды. Без бу биюләрне алдык ул Самара ягыннан. Хәзер күрсәтәбез э, балалар белән кечкенә генә фрагментны. Ул бик, э, ничек дип әйтим инде, аерылып тора. Димәк ки, анда менә урыслар арасында бик каты аяк тибеп, аяк басып бик каты э, шул кадәрле ул кергән татар фольклорына, татар хәрәкәтләренә. Менә сез аны хәзер күрерсез. Э, инде мин үзебезнең балаларны чакырабыз, җегетләрне, кызларны. Алар хәзер биеп күрсәтәләр сезгә. Биюнең лексикасына игътибар итәбез. Ул бик күп тыпырдауны үз эченә ала. Әлбәттә, монда рус мәдәниятенең дә йогынтысы зур роль уйный. Чөнки Самара өлкәсе ул бит рус җирлегендә урнашкан. Ә инде Самара татарлары биюенең үзенчәлеге ул аяклар белән еш итеп, тыпырдап, сугып алуда. Рәхмәт сезгә!